Хәерле кич, сез Мөслим тапшыруларын карыйсыз. Яңалыклар чыгарылышы белән студиядә мин, Римма Авзалова. Җирлегебездә булган вакыйгалар турында кыскача. Озак еллар авыл җирлегенең төп проблемаларыннан берсе булган юллар торышы чишелеш тапты кебек. Соңгы елларда бу юнәлештә күләмле эш бара. Мөслимдә яки авыл эчендә генә түгел, авыллар арасындагы юлларга да ремонт ясала, асфальт түшәлә. Бу көннәрдә Иске Сәет, Үрәзмәт, Татбүләр юнәлешләрендә эш кайный. Биредә Татавтодор җәмгыятенең Минзәлә филиалы эшчеләре юл төзелеше һәм ремонт алып бара. Тулырак Фәридә Гайнетдинова. Бүген Актаныш-Мөслим юнәлешендәге дүрт километр арада узган ел башланган төзекләндерү эшләрен дәвам итеп, асфальт өслекнең икенче каты салына. Симәк, Иске Сәет, Мөслим, Иске Сәет юлында да асфальт өслекнең икенче катын җәю бара. М-җиде юлының Идел, Иске Айман, Октябрь, Татбүләр, Үрәзмәт юнәлешендә дә юл төзекләндерү эшләре дәвам итә. Хәзерге моментта Үрәзмәт авылына һәм Татбүләр арасында асфальт салу түшәлү процессы бара. Менә бүгенге көндә Иске Сәет авылына асфальт астына гравий әзерлибез. Ул тиздән инде цемент белән буятылачак. И үз вакытында тиешле катылыкны алганнан соң өстенә асфальт җәеләчәк. Көннәр әйбәт кенә торса, көзләргә шушы өч авылны асфальт юл белән Мөслим белән тоташтырырбыз дигән планда калабыз инде. Исәнсеф авыл җирлеге башлыгы Иршат Салихов та соңгы елларда юллар төзелеше буенча күп эшләнүен билгеләп үтте. Гомергә интеккән юлларыбыз менә бүген генә килдегез бит, келтерәп торган юллар. Алла бирсә, бүген Татбүләрдә быел инде менә су програ, суны эшләп бетерү белән уже асфальт та булачак. Бүген юл төзелешләре барган участокларда биш дистәдән артык кеше, шулкадәр үк техника эшли. Көннәр коры торганда, юлчылар иртәнге җидедән кичке җидегә кадәр хезмәт куя. Эш барышында юлчылар сигез урында яңа су үткәргеч торба да урнаштырачаклар. Төзелеш эшендә кулланылучы барлык материаллар да кыштан ук тупланган. Юл эшләрен билгеләнгән вакытка тәмамлауны максат итеп эшли юлчылар. Фәридә Гайнтдинова, Айгөл Шаипова, Мөслим телевидениесе. Районыбызда республика программалары нәтиҗәле эшли. Тагын бер авырткан җир, чиста су белән тәэмин итү дә хөкүмәт программасы нигезендә чишелеш тапты. Чиста су программасы нигезендә җирлегебездә берничә авыл сулы булды. Бүген әлеге программа буенча Татбүләрдә дә су линиясе эшләнә. 2010 нчы елда Татарстан Республикасы Хөкүмәте Чиста су программасын тормышка ашыра башлады. Ә соңрак халыктан җыелган үзара салым акчалары хисабына бу проблемаларны чишәргә мөмкинлек табылды. Бүген, ниһаять, авыл җирлекләрендә чиста су белән тәэмин итү буенча күләмле эшләр башкарыла. Исәнсеф авыл җирлеге үзәге булган Татбүләр авылында да су челтәрен яңарту эше дәвам итә. Чишмә белән исә менә узган ел белән проблеманы хәл иттек без. Ул хәзер 10-20 елга проблема хәл ителде, су проблемасы. Менә быел Татбүләр авылы һәм быел инде без менә Татбүләр авылында безнең болар фонд газификация егетләр эшли, хөкүмәт программасы нигезендә. Ә инде Яңа Сәет авылында безнең тузган инде бик нык су проблемасы. Аңа күпчелек үзара салымны быел шунда куйдык без. Татбүләрлеләрне сулы итүдә Татарстан Республикасы Газофикация фонды җәмгыяте бригадасы эшли. Алар торба алыштыру эшен яңача башкаралар, җирне казымыйча эшлиләр. Бүген су юк, авылда су җитми дип зарланучылар да юк түгел. Әмма мондый вакытлы кыенлыкларга сабыр итәргә кирәктер. Чөнки бик тиздән суы да, юлы да, барысы да булачак. Быел инде без Яңа Сәетнең авылында су торбаларын 100 проценты белән башни белән алыштырып бетерергә ниятлибез. Шулай иттереп, без, Алла бирса, зур проблемадан котылабыз. Авыл халкы моннан соң эчә торган суны исраф итмичә, кадерләп тотсын иде. Чөнки күпме хезмәт һәм чыгымнар чыгарып ясалган мондый зур хезмәтне сакламый мөмкин түгел. Фәридә Гайнетдинова, Айгөл Шәгыйпова, Мөслим телевидениесе. Терлек азыгы әзерләү өчен ел шактый үзенчәлекле килде. Май аенда һәм июнь башында яуган яңгырлар, бер караганда, күпьеллык үлән басулары торышына уңай йогынты ясарга тиеш иде кебек. Ләкин һава температурасының озак вакыт нормадан шактый түбән торуы үләннәрнең үсешен тоткарлады. Люцернаның биеклеге 40-50 сантиметрдан артмый диярлек. Башка елларда июньгә керү белән башланган терлек азыгы әзерләү кампаниясе дә берникадәр тоткарланды. Быел һәр шартлы терлеккә 33 центнер азык берәмлеге әзерләү бурычы тора. Бу, аерым алганда, 3700 тонна печән, 19 мең тонна сенаж, 25 мең тонна силос, 3700 тонна салам һәм 80 тонна яфрак азык туплау кирәк дигән сүз. Җаваплы кампаниягә Туган як, Август-Мөслим агрофирмалары, Исламов крестьян-фермер хуҗалыгы яхшы әзерлек белән килүен билгеләп үтә белгечләр. Теманы Әлфинур Ногманова дәвам итә. Туган якта терлек азыгы әзерләүгә елның-елында аерым игътибар бирелә һәм кимендә ел ярымлык азык запасы туплана. Быел да шундый максат куелган. Моның өчен агрофирмада 4000 гектарга якын мәйданда күпьеллык үлән, 400 гектарда кукуруз үстерелә. Үләнне чәчәккә бөреләнү фазасында уруга керешкәннәр. Азык әзерләүгә барлыгы 16 берәмлек техника җәлеп ителгән. Әлегә төп игътибар люцернадан сенаж салуга юнәлдерелгән. Бу төр азыкны 1600 тонна күләмендә әзерләгәннәр инде. Тиз арада бер базны тутырып, икенчесенә масса кайтара башлаганнар. Параллель рәвештә печән әзерләү дә бара. Август-Мөслим агрофирмасы бу сезонда азык әзерләүгә югары җитештерүчән эшләүче дистәдән артык өр-яңа агрегат белән керде. Агрофирмада чәчүлекләр мәйданнарының 30 процентын терлек азыгы культуралары били. Аның 5038 гектары күпьеллык үлән, 1000 гектары бөртек өчен һәм яшел масса өчен үстерелүче кукуруз. Белгечләр терлек азыгы әзерләүдә сыйфат беренче урында булырга тиеш, дип искәртә. Масса кайта башлаганчы, сенаж базлары чистартылып, дезинфекцияләнеп куелырга тиеш. Сенаж салуның технологиясен төгәл үтәгән очракта, әзер сенаж массасы туклыклылыгы буенча яшел массага якын була икән. Белгечләр люцернаны уруны иртәнге сәгатьләрдә үк башларга киңәш итә. Бу исә төштән соң ук массаны базларга салу мөмкинлеге бирә. Люцернадан сенаж әзерләгәндә консервантлар кулланырга да онытмаска кирәк, ди белгечләр. Әлфинур Ногманова, Айгөл Шыгаепова, Мөслим телевидениесе. Авыл хуҗалыгында гына түгел, яшелләндерү һәм төзекләндерү үзәгендә дә бүген уттай кызу урак өсте. Озакка сузылган яңгырлардан соң котырып үскән үләнне чабып кына өлгер. Шул ук вакытта эсседән әлсерәгән гөлләр су сорый. Ярый әле үзәккә балалар ярдәмгә килә. Шул хакта алдагы сюжетта. Яшелләндерү һәм төзекләндерү үзәгендә урак өсте. Үзәк хезмәткәрләре урамнарны яшелләндерү белән мәшгуль. Эш чәчәк утырту белән генә төгәлләнми, яшеллекне сакларга да кирәк. Бу эштә үзәк хезмәткәрләренә балалар ярдәм итә. Июнь аенда инде безнең 29 бала эшли хәзер. Бөтенесе дә эштә задействованныйлар алар. Менә хәзер бу кызуларда инде без аларны иртәнге сәгать 6-дан чыгарып 9-да хәтле эшләтәбез дә, кызуда бик иттерәсе килми баланы, аның теге эффекты да юк уже. И кич белән инде сәгать 3-тән 6-га хәтле эшләтәбез балаларны. Урамнарны бизәү өчен үсентеләрне яшелләндерү һәм төзекләндерү үзәге үзе әзерли. Үзәкнең теплица хуҗалыгында чәчәк орлыклары кыштан ук чәчелә. Быел да Мөслим урамнарын петуния, сальвия кебек гөлләр бизи. Саны 50 меңгә якын чәчәк үсентесе үстердек. Аларны инде һаман да әле үстерү процессы бара, күчерәбез, күчереп утыртабыз, кайберләрен соңрак чәчтек. Аларны инде урамдагы үзебезнең чәчәклекләргә утыртып бетердек дисәк була, но әле безнең берничә җир, берничә мәйданыбыз калды. Аларны шунда күчерәчәкбез. Әзрәк өстәдек күпьеллыкларны. Яшелләндерүдән тыш үзәк хезмәткәрләре урамнарда чисталык саклый. Яңгырдан соң котырып үскән үләнне чабу да алар өстендә. Парк-скверлардагы чисталык, тәртип өчен дә яшелләндерү һәм төзекләндерү үзәге җавап бирә. Җирлегебезне төзекләндерүгә дә үзләреннән саллы өлеш кертә алар. Җәй башыннан теге яңгырлар күп булгач, нык үлән бик тик үсте. Безнең хәзер менә газонокосилкалары трактор, дүрт трактор задействованный, әле менә ике трактор белән җитешәйек, хәзер дүрт трактор белән җитешеп булмый. Ык буе, Курай паркы, сквер Пушкина, центр, бөтенесендә менә шул газон кисү, чүп җыю бара график буенча, авылларга чыгабыз. Көз көне кышка ук калдырган идек чәчеп. Яз көне хәзер тишелделәр, алмагачлар һәм куаклар. Без шуларны күчереп утырту белән шөгыльләнәбез теплицада. Аннан соң күпьеллыкларны бүләбез, черенкование бара. Мөслимлеләр һәм җирлегебез кунаклары район үзәген алар күзе белән күрә. Яшелләндерү һәм төзекләндерү үзәгендә матурлык тудыручылар гына түгел, туган җиребезнең патриотлары эшли. Римма Авзалова, Айгөл Шагаепова, Мөслим телевидениесе. Бүген Мөслимгә эш визиты белән Татарстан Республикасының архив эше буенча дәүләт комитеты рәисе Гөлнара Габдрахманова килде. Ул район архивында булып, биредә үткәрелгән ремонт эшләрен карады, бүлекнең матди-техник базасы белән кызыксынды. Архив эше буенча дәүләт комитеты вәкилләре фондта документлар сакланышына булган таләпләрнең үтәлешен тикшерде. Гражданнарга күрсәтелүче дәүләт һәм муниципаль хезмәтләр төре белән кызыксынды. Бүгенге көндә инде без күрәбез, Мөслимнең архивы әйбәт хәлдә, капремонт үткәрелгән, болар тиешле дәрәҗәдә бөтен опислар ясанган, папкалар тупланылган һәм инде оешмалар белән ликвидированный, юкка чыккан оешмалар белән хәзер эшне киләчәктә дә эшләп бетерергә тиеш булган. Соңгы елларда архив белешмәләрен бирү дәүләт һәм муниципаль хезмәтләр порталы аша электрон форматта гамәлгә ашырыла. Кеше архивный фондка килеп йөрмәс өчен туп-туры пенсионныйдан система буенча архивка запрос төшеп, архив ул запроска җавап биреп электрон випнет каналлары буенча җибәрергә тиеш дип шуның турында сөйләшеп алып барабыз. Һәм инде МФЦга килгән вакытта МФЦда халык үзенең запросын бирә ала, ләкин анда әле эшне куеп бетерәсе бар. Архивлар документларны саклау урыны гына түгел, биредә гражданнарның хезмәт хакы турындагы документлар да туплана, күпсанлы архив белешмәләре бирелә. Гражданнарның мөрәҗәгатьләрен вакытында үтәү өчен тырышырга кирәк, диде Гөлнара Габдрахманова. Ул. Ул Пенсия фондының район бүлеге белән электрон мәгълүмати хезмәттәшлек алып бару кирәклеген дә искәртте. Әлфинур Ногманова, Айгөл Шыгаепова, Мөслим телевидениесе. Бүген юл хәрәкәте иминлеге буенча комиссиянең утырышы узды. Аны район башкарма комитеты җитәкчесе Алмаз Хамматов алып барды. Утырышта юл хәрәкәте иминлеге буенча дәүләт инспекциясенең Мөслим районы бүлеге җитәкчесе Айнур Хәйретдинов чыгыш ясады. Район үзәгендә һәм авылларда юл билгеләре кую буенча фикерләр тыңланды. Мәктәп автобуслары маршрутлары буенча тәкъдимнәр каралды. Барлык фикерләр һәм тәкъдимнәр буенча карарлар кабул ителде. Теманы дәвам итәбез. Заман алга барган саен адәм баласының таләпләре дә үзгәрә. Бүген тормышны җиңел машинадан башка күз алдына да китереп булмый. Машиналар артуга бәйле парковкаларга да сорау зур. Районда машина кую урыннары җитәрлек, анысы шулай да автомобильләрен күпфатирлы йортлар ишегалдында калдыручылар да бар әле. Район эчке эшләр бүлеге үткәргән рейд турында коллегаларыбыз репортажы. Юл хәрәкәте иминлеге дәүләт инспекциясенең Мөслим районы хезмәткәрләре янгын сүндерү бүлеге белән берлектә уздырган рейд барышында Колхоз, Кооператив, Пушкин урамнарындагы ишегаллары тикшерелде. Ни кызганыч, әле һаман да куелган таләпләргә җавап бирмәүче машина йөртүчеләр очрап тора. Машиналарын юлда калдыру очраклары бар. Бу инде беренче чиратта махсус машиналарның керәлмәү, монда пожар булу, башка төрле һәлакәтләр булган очракта спецмашиналарның керәлмәү очраклары булырга мөмкин. Бу машина йөртүчеләрне, машина калдыручыларны инде административ җавапка тартабыз. Болар 2000 күләменә кадәр штрафка тартылалар. Гомумән, машина руле артында утырган һәр кеше тәртипле, кагыйдәләрне төгәл үтәүче булырга тиеш. Әмма юлда барган җәяүлегә карата игътибарсыз машина йөртүчеләр дә әле дә булса кимеми. Андыйларга да инспекция хезмәткәрләре тарафыннан кисәтү ясалды. Тротуар бар җирдә җәяүлеләр юлдан йөрергә, машина йөри торган җирдән йөрергә тиеш түгелләр. Һәм шуны әйтергә кирәк, пешеход, машина йөртүчеләргә дә пешеходларга ихтирамлы булып, юл читләрендә, юл кисешләрендә пешеходларга населенный пунктта бар җирдә дә уступать итәргә тиеш. Юлларда йөргәндә һәркем игътибарлы булсын иде. Юл газабы, гүр газабы диеп, соңыннан үкенергә калмасын. Фәридә Гайнетдинова, Айгөл Шыгайпова, Мөслим телевидениесе. Россиядә социаль хезмәтләр оешуга 100 ел тулды. Бер гасырлык тарихы булган социаль хезмәткәрләр июнь аенда һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Бүләкләргә бай булган әлеге бәйрәмдә безнең хәбәрчеләребез дә катнашты. Чарада муниципаль район башлыгы Рамил Муллин, аның урынбасары Азат Әхмәтҗанов, район советы аппарат җитәкчесе Ринат Гарипов катнаштылар. Рамил Муллин бәйрәм уңаеннан тәбрикләүләрен җиткереп, муниципаль район башлыгының һәм министрлыкның рәхмәт хатларын тапшырды. Бик зур рәхмәтемне җиткерәсем килә, район башлыгы буларак, район җитәкчелеге буларак, шулай ук республика җитәкчелеге тарафыннан да зур рәхмәтемне әйтәсем килә сезнең хезмәтегез өчен. Үзегезгә тормышта авырлыклар килмәсен, үзегезнең эшләгән хезмәтегез үзгә инде хезмәт хакы белән генә түгел, ә инде Аллаһның Тәгаләнең рәхмәте белән кайтсын. Район социаль яклау бүлеге җитәкчесе Гөлнар Фәтхуллина бәйрәм уңаеннан рәхмәт сүзләрен әйтеп, бүлекнең рәхмәт хатларын тапшырды. Сезгә инде эшегездә зур уңышлар, сабырлык, гаиләләрегездә иминлек һәм инде шулай алдагы елларда да бергә кулга-кул тотынып, халыкка тиешле хезмәт күрсәтербез дигән теләктә калабыз. Район контроль-хисап палатасы рәисе Вячеслав Харитонов, социаль яклау бүлеге профсоюз рәисе Гөлчәчәк Бухаринага республика профсоюзларының бүләген тапшырды. Бәйрәмгә социаль хезмәткәрләр дә чакырылган иде. Барлык социаль хезмәткәрләрне чын күңелемнән бәйрәм белән тәбрик итәм. Мин бу өлкәдә хәзер 16 ел хезмәт куям. Шушы 16 ел эчендә күп төрле әбиләр, бабайлар күрергә насыйп булды. Аллага шөкер, берсе дә зарланырлык түгел. Һәр кешенең үз холкы, үз ние, картайгачтын өлкәннәр сабый хөкеменә кала диләр. Аларга үпкәләргә кирәкми. Бәйрәм чарасы район мәдәният йорты егет-кызларының матур җырлары белән үрелеп барды. Бәйрәмнән һәркем күңел күтәренкелеге, бәйрәм рухы алып таралды. Фәридә Гайнетдинова, Айгөл Шыгайпова, Мөслим телевидениесе. Июньнең өченче якшәмбесендә медицина хезмәткәрләре дә һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Районыбызның шәфкать ияләре һөнәри бәйрәмнәре уңаеннан табигать кочагында ял итте. Бәйрәмнең иң күңелле мизгелләре безнең репортажда. Медицина хезмәткәрләрен юкка гына фәрештәгә тиңләмиләр. Авыр чакта алар һәрвакыт янәшә. Дару препаратлары белән генә түгел, җылы сүзләре дә җанга дәва. Һөнәри бәйрәмнең дә җәйнең иң матур вакытына туры килүе гаҗәп түгел, ди Резеда Мөҗипова. Я считаю, что этот заслуженный и очень правильный праздник, праздник сердца, души, это какой-то народный праздник, что ли, потому что всех медиков обычно знают люди, знают население, и мы знаем очень многих. И хочу я в этот день пожелать огромного счастья, огромного здоровья, успехов, благополучия всем нашим медицинским работникам. Табигать кочагында ял итүче медицина хезмәткәрләрен котларга район башлыгы килде. Рамил Муллин бер төркем хезмәткәргә бүләкләр дә тапшырды. Бер әйберне онытмаска кирәк, сез эшләгән хезмәт, әлбәттә инде ул Аллаһның рәхмәте, сез эшләгән хезмәт ул кешенең тормышына бик зур йогынты ясый торган хезмәт. Шуңа күрә шушы авыр хезмәтегезгә көн булсынмы, төн булсынмы, кайсы гына вакытта булса да, һәрвакытта постта, шушы коллективта бергә сезнең белән эшләргә туры килде. Мин инде бик горурланам сезнең белән эшләгәнгә. Бер төркем медицина хезмәткәрләре Россия Федерациясе Сәламәтлек саклау министрлыгының Рәхмәт хатларын, Татарстан Республикасы Сәламәтлек саклау министрлыгының, район башлыгының һәм Мөслим үзәк хастаханәсенең Мактау грамоталарын, Рәхмәт хатларын алды. Оказывается, 71 нче елда, нәкъ мин туас, туган елда дип әйтик, Всемирная организация здравоохранения приняла решение о проведении Дня медицинского работника. Третье воскресенье июня и быел 48 нче мәртәбә дөньякүләм шушы бәйрәм үткәрелә икән. Иске Карамалы табиб амбулаториясе коллективы Рамил Морзахановның Мактау грамотасы белән бүләкләнде. Бу безнең өчен зур бүләк, ди амбулаториянең шәфкать туташы Зифа Галиева. Безнең амбулаториядә инде ун көндезге койка, дневной стационар эшли. Безнең якын тирә авыллар Октябрь, Үрәзмәт, Әмәкәй, Карамал сельсоветлары авылларыннан кешеләр, авырулар киләләр. Безнең амбулаториядә инде физкабинет эшли, процедурный кабинет эшли, балаларның прививочный кабинетлары эшли. 50, 55 һәм 60 яшен билгеләп үтүче медицина хезмәткәрләре дә коллегаларыннан тәбрикләүләр, бүләкләр кабул итте. Профсоюз оешмасыннан да бүләк алучылар булды. Бәйрәм төрле бәйгеләр, ярыш, уеннар белән үрелеп барды. Римма Авзалова, Айгөл Шыгаепова, Мөслим телевидениесе. Кичә җирлегебездә тагын бер Сабан туе үтте. Нурлыгаян паркына бу атнада өлкәннәр җыелды. Районыбызның актив ветераннары милли йолаларны яңартып, рәхәтләнеп күңел ачты. Шул хакта алдагы сюжетта. Ветераннар Сабан туен үткәрү Мөслимдә традициягә әйләнде. Өлкәннәр Сабан туенда милли уеннарга зур игътибар бирелә. Ярыш-бәйгеләр оештырыла, җыр-биюләр дә тынып тормый. Менә зур кешеләр, авыллардан килгәннәр, мондагы кешеләр бит Мөслим Сабан туен бөтенесен дә карый алмыйлар, ә монда үзләре катнаша. Бүләкне безгә инде администрация дә бирә, инде авыл советы да бирә. Алай без бүләк җыеп йөрмибез, менә үзләре бирәләр. Быел да шул хәтле күп бүләгебез. Бүгенге Сабан туйны без олы район күләмендәге Сабан туйга караганда да сагынып көтеп алабыз. Чөнки без ветераннар, Ямь бирүче, тәрбия бирүче үзебезнең сүнмәс дәрттәге концертларыбыз белән. Шуның өчен без шушы очрашуны барлык ветераннар белән күрешүне көтеп алабыз. Сабан туена җыелган өлкәннәрне район башлыгы Рамил Муллин сәламләде. Ветераннар советы рәисе Илгиз Низамов өлкәннәрнең күңелле ял итүен теләде. Бүген инде тормышның ямен күреп, матур итеп яши белсәң, Аллага шөкер, дөньяларыбыз матур, аның өчен бөтен мөмкинлекләр тудырылган. Актив тормыш позиция белән инде бүген яшәргә генә кирәк. Шуңа күрә бик зур рәхмәт менә монда килгән өлкәннәребез, килә алмаганнарга инде сәлам әйтеп, киләчәктә шушы кече майдан гына түгел, зур майны да тутырырга насыйп булсын. Менә бүгенге Сабан туеның оештыруның төп сәбәбе, төп максаты, ул үзебезнең мөмкинлектән чыгып, үзебезнең элеккеге Сабан туйда булган традицияләрне яңарту, аларны тагы да киңәйтү һәм халык күңелендә саклау. Шуның өчен инде мин сезнең барыгызны да бүгенге бәйрәмдә, Сабан туй бәйрәмендә актив катнашырсыз дип уйлыйм. Апа-абыйлар ялындырып тормады, кул көрәштерде, аркан тартты, кашыкка күкәй салып та йөгерде, җырлап-биеп тә сөендерделәр. Сеңлем, бу Сабан туйларны уздыру мин беренче тапкыр күрәм. Менә Мөслимдә шулай һәр ел саен аны уздыралар матур иттереп. Мөслим халкын шундый искә алып, бөтен өлкән яшьтәге кешеләрнең килеп шунда бергә күрешеп, ул үзе бер гомер бит. Үзе бер гомер. Ярыштым, кистем, менә нигә кердем, кул көрәштерергә. Эшләп алдым үземә җиләккә йөрергә. Менә бик әйбәт, бик матур. Һәр җиргә карарга чыгам, бик яратам. Күп күңелләр белән карыйбыз. Зур рәхмәт оештыручыларга, безнең ише өлкәннәрне зурлап, бәйрәм ясаткан өчен, үзләренең киләчәкләре бүгеннән дә матур булсын. Бәйрәмгә җыелган өлкәннәр кайнар пылау белән дә сыйланды. Әби-бабайдан калмаган оныклар исә авыш багананы штурмлады. Иң активлар сәхнәне кыздырды. Дәрт-дәрман ташып торган өлкәннәр үз күңелләрен үзләре күрде. Шул рәвешле яшьләргә дә матур үрнәк күрсәтте. Римма Авзалова, Айгөл Шагаипова, Мөслим телевидениесе. Бүгенгә шулар, мин Римма Авзалова сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз. Тирә-юнебездә үрнәк гаиләләр бик күп. Шундыйларның берсе, Рамил һәм Рушания Абдуллиннар гаиләсе. Ходайга без рәхмәтле, вот 11 елдан соң, вот 99 нчы елны безнең беренче малаебыз Азат дөньяга килде. Шулай ук сразу ук аннан соң инде безнең Миләүшәбез барлыкка булды. И шул вакыттан соң без алдагы елларда да болай бер-беребез белән бер-беребезне хөрмәт итеп, ул вакытта инде безнең әле әтиләребез, әниләребез, әби, ике яктан да әтиләребез, әниләребез исән ие. Без инде күбрәк игътибарны һәм хөрмәтне аларга бирергә тырыштык. Вот. Ну инде балалар булгач, инде матур гаилә корып, вот, элеккеге әтиләр, бабайлар әйтеме буенча, вот, малай булгач, өй салырга кирәк диелде. Значит, шулай күргәч, вот, улыбыз булгач, өй сала башладык. Ул өйне, значит, 2001 елны өйне төгәлләп, матур үзебез аерым тормыш кордык та шул тормышны матурлый, чибәрли башладык. Ә инде 2008 нче елны без инде икебез дә, Рушания да, мин дә күп гаиләле, күп балалы гаиләләрдә тәрбияләгәч, инде тагын инде тәрбиягә дип инде балалар алырга уйладык та һәм уртак фикер белән бер туган Язилә белән Ленарны үзебезгә балалар итеп кабул иттек. Гаиләләрендәге дүрт баланы да бердәй яратып, якын итеп яшиләр биредә. Шуңа да гаиләдә татулык, бердәмлек хөкем сөрә. Гаилә, дәүләтнең төп чыганагы дип әйтер ием. Көчле гаиләләр булган вакытта гына безнең дәүләтебез, илебез көчле булачак. Һәм гаиләләрдә балаларга патриотик тәрбия биргән вакытта гына һәр бала-чага, балалар илләрен, үзебезнең илебезне, Россиябезне ярата, яратачаклар, ярата торган булалар. Уллары Азат кечкенәдән үк йөзү белән шөгыльләнә. Хәзер ул Түбән Кама медицина көллияте студенты. Олы улыбыз инде бүгенге көндә Нижкам, Түбән Кама шәһәренең медицина колледжында икенче курста укый һәм быел икенче курсны яба, тәмамлый, Алла бирсә. Нигә табиб булу теләге бәләкәйдән үк бар иде. Табиб булам диде һәм учебный практикаларга больницага йөри, больница коллективы кайсы гына отделениегә керсә дә, учебный практика белән шөгыльләнүче укытучыларына, преподавательләргә безгә Абдуллин Азатны җибәрегез, безгә Абдуллин Азат кирәк дип әйтәләр ди. Һәм бик нык яраталар. Миләүшә Сарман аграр көллиятендә белем ала. Мин бүгенге көндә аграр көллиятендә укыйм, беренче курста, повар-кондитер. Миңа, миңа үземнең укуым бик тә ошый. Алла бирсә, Алла бирсә, тырышып укып, кызыл дипломга чыгып китергә язсын. Мин йөзүгә 8 ел буе йөрим. Төрле-төрле ярышларга бара идек. Беренче, икенче урыннар ала идек. И фарпостка, фарпостка да йөрдем 5 ел буе. Республиканский республиканский соревнованиеларда мин беренче урын алдым автомат буенча разборка, сборка. Егетләрен дә иң тизе мин җыючы булдым. Ленар да аграр көллият студенты. Ике елдан соң Казанга военный Училищега китергә тырышам. Хәзерге көндә көрәшкә, баскетболга, волейболга йөрим. Археология белән увлекаюсь. Бу гаиләгә килү белән әни, әтине, апаемларны ярата башладым. Аларны хөрмәт итәм, булышам. Язилә Мөслим гимназиясенең җиденче классында укый. Беренче класстан бирле йөзү кружогына йөрим. Бүгенге көндә әйбәт иттереп йөз, ярышларда йөзеп, уңышлар алып кайтам, беренче, икенче урыннар. Киләчәктә олы сәхнәләрдә чыгыш ясауны ясауга өмет итәм. Хәзерге көндә бик яратып, әти-әниләрне бик нык яратып яшибез, тату гына яшибез. Абый-апаларым бар. Бик алар белән дә бик тату сөйләшәбез, яшибез. Быел Рамил һәм Рушания Абдуллиннар гаиләсе оешканга да 30 ел икән. Аларны энҗе туйлары белән котлыйбыз, бәхет, сәламәтлек, җан тынычлыгы телибез. Айгөл Латыйпова, Альберт Латыйпов, Мөслим телевидениесе. Татар-информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. За 2017 год в Татарстане жертвами пожаров стал 141 человек. Более 65% погибших находились в состоянии сна. Как сберечь жизни близких людей? Автономные пожарные извещатели. Простые и легки в обращении. Крепятся с помощью саморезов. Не требуют питания от электросети, а заряда батарейки хватает на долгий срок. В случае возникновения пожара датчики срабатывают моментально, издавая пронзительный звук. Стоимость невелика. Эффект максимальный. Внеси свой вклад в борьбу с преступностью. Стань участником акции «Жизнь без наркотиков». Знаешь о фактах их продажи? Сообщи в полицию. Позвони 02 или обратись в дежурную часть ближайшего отдела внутренних дел. Подробности акции на сайте МВД Татарстана. Год безлимитного интернета на тарифном плане «Айда». Зайди на сайт start.litai.ru, узнай подробности и забери свой год. Мобильная связь «Летай». Ну, что у нас тут сегодня? Самогонщик. Ночью продавала. Фанфурики. Ну, этот контрафактник в гаражах разливал. Сопротивлялись? Как могли. Не надо вам амбалом быть, чтоб преступников ловить. Просто сообщите в народный контроль. С самогонщиком аккуратней. Кусается. Собираетесь в путешествие? Ничего не забыли? А как же загранпаспорт? Как его оформить? Какие для этого нужны документы? Брать справку на работе? А куда потом идти? И как можно оплатить? Тут недолго и растеряться. Хорошо, что есть электронные госуслуги. Теперь вы сможете подать заявление на получение загранпаспорта, не выходя из дома. На портале вся процедура подачи не займет много времени. Все, что необходимо, это заполнить удобную форму заявления на получение или перевыпуск загранпаспорта. А проверка данных пройдет автоматически. О готовности паспорта вы узнаете благодаря уведомлению. И никаких очередей. Теперь осталось только забрать паспорт в отделении ФМС. Госуслуги проще, чем кажется. Папа, гуляй со мной, пожалуйста. Когда я был в твоем возрасте, я был самостоятельным. Иди сам погуляй. Любовь и внимание не должны ослабевать ни на минуту.